Hürmetli Rüstem Nurgaliyoğlu, sizni Ostana şehri Tatarları isiminden çın yürekten 60 yıllık yubileyiniz bilen kutluybuz. Biz gururlanabız Tatar bulup tuğanыбызга. Biz gururlanabız ilimiz, tarihi ilimiz bulganга. Biz gururlanabız jirimiz bulganга. Siz şunday hasiyetli bütün dünyaga dana taralgan il bilen hüküm etesiz. Sizning işlegen işlerigizni bütün dünya halkı, Tatar dünyası bik yukarı derecede iske ala. Şit dillerde yaşayan Tatar halkı üçün siz onun medeniyetin, dilin, tarihini unutmaska, yaşlarga örnek etip kaldırırga bik zor işler alıp barasız. Siz bizning ilibizning prezidenti bilen yaxşı көршілер ретінде, достарша, туғандарша бірге ішлер алып барасыз. Бізге бұл ішлер бик қуанышлы, біз шуңа ғұрурланабыз. Қозан шәһәріндегі Назарбаев урамы бізге де бик зор ғұрурлық исе тудыра. Рүстем Нургалиёлы, сізге ішлеріңізде зор оңышлар тілейбіз. Gayle bәхеті, Аллахы Тәғәлә sizge alдағы günlerinizde uzun ömürler nasip etsin. Tatar halkına, Tatar ilibizge, Astana şehirinin Tatarlarından köp selamlarimizni, sağınışlı selamlarimizni kabul etiniz. Уважаемый Рустам Нургалиевич, примите самые теплые, искренние и сердечные поздравления от имени Ассоциации Татар и Башкир Казахстана по случаю знаменательного события вашей жизни, 60-летия со дня рождения. Вы, как человек большой души и безграничного трудолюбия, всецело посвящаете себя служению родному народу не только в республике, но далеко за ее пределами. Мы, татары Казахстана, постоянно ощущаем ваше внимание, выражаем свою признательность и всегда поддерживаем вас в деле укрепления мира и дружбы между народами. Татарстан Республикасы, Хам Казахстан Республикасы, халыклары арасын нығыту үшін зор үлеш кірту рахматымызды білдіреміз. От всей души желаем вам, Рустам Нургалиевич, сохранить на долгие годы крепкое здоровье, молодость души, неиссякаемую энергию. Хурматле Рустам Нургалиевич, сізге шын көңілден исәнлік, саулық, оңышлық тілейміз. Muhterem Rüstem Nurgaliyevich, Қазақстанда yaşaşı Tatarlar isiminden sizni tuğan günügüz, юбилейіңіз bilen təbriklerge rüxsat etiniz. Tataristan Respublikasının iqtisadi halatin yuqarı derecege көтеру boyunca ifrat ağır, qatlaulu işler bilen siz бар халыққа tanıldınız. Şunun bilen bir rətten siz Tatar halkının, şol hesaptan şittegi Tatarlarının da mənfəqatin göz alında tutasız. Milletimizin yazmışı hem kileçegi turunda şunday qaygırtışanlığız, hiç şiksiz şın ihtiramga layıqlı. Biz Қазақстанда yaşaşı Tatarlar sizin mında kileuğizni her vakit şatlanıp kütüp alabız. Sizin bilen uçraşular, сөйләшүләр безнең өчен зур бәйрәмгә әйләнә. Шул очрашулар вакытында сез безнең тормышыбыз, хәлләребез, эшләребез белән танышасыз. Мөмкин булган ярдәмне күрсәтәсез. Қазақстан татарлары сезгә ихлас күңелдән рәхмәтле. Рөстәм Нургалиевич. Кадерле һәм хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич. Қазақстан татарлары sizne, milletimizin en көрнекле улларынан болып танылған шәхсне, өзінің изге дұғалары білән қадірлей,
изге доғаларын сізге юллый. Ходай Тағала сізге ныклы саулық, сәламәтлек белән бәхетләр алып килсен. Зур бәхетләр, озын гомер насип етсен. Киләчәктә дә туган халкыбызга һәм Татарстанга фидакар хезмәтегезне дәвам итәчәгегезгә иманыбыз камил. Шын ихтирам һәм яхшы теләкләр белән Татарстан Республикасының атказанган укытучысы профессор Гриф Хайруллин, Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты әгъзасы Тәүфиқ Каримов, Казахстан татарлары һәм башкортлары ассоциациясының президенты Ринат Абдулхаликов. Рөстәм Нургалиулы, сезне күркәм юбилеегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Сезгә көрәштәй сәламәтлек, озын гомер һәм зур уңышлар телибез. Язның күңелле гөрләвекләре, сыерчыклар сайравы сезгә күңел күтәрергә алып килсен. Сезгә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Без сезнең белән горурланабыз. Сезгә менә шушы туган көнегезгә бәләкәй генә музыкаль сәлам дә җибәрәбез Белоруссиядән. Туган көнегедә тагы бер теләк, мәңге яшь бул, картайма бердәм. Hörmətli Prezident Rüstəm Nurғалиевич, biz sizni юбилейіңіз белән тәбрик итәбез. Туган көнегез белән котлыйбыз. Сезгә сау сәламәтлек, бәхет, тормышыгызда тагы да зур уңышларга ирешүегезне теләп калабыз. Biz sizni Венага кунакка китәбез. Яшәгән илебез телендә әйтмешли, Alles Gute zum Geburtstag!